Хәерле көннәр. Без Габдулла Тукайның «Туган тел» шигыренә һәйкәл эскизына конкурс уңаеннан фикер алышырга җыелдык. Һәм мин монда кунакларыбыз бик күп, без чакырган. Без башта бер төрлерәк формат планлаштырган идек. Әмма Тукай безнең шатлыкка Тукайның һәйкәленә проектына, дөресрәге «Туган тел» шигыре проектына белән кызыксынучылар бик күп булып чыкты. Шуңа күрә менә шушы форматта уздырабыз. Безнең төп кунакларыбызны, дөресрәге, бу очрашуның инициаторлары безнең ул Язучылар берлеге рәисе Аркаил Зәйдулла һәм менә шушы «Туган тел» шигыренә һәйкәл эскизының идея авторы дип әйтик инде, аны беренчеләрдән булып тәкъдим итүче шагыйрь Зиннур Мансуров һәм без чакырдык безнең мәшһүр җырчыбызны Гөлзада апа ханым Сафиуллинаны һәм менә безнең бар Бөтендөнья татар конгрессы вәкиле Фәрит әфәнде Уразаев. Беренче итеп без сүзне бирик инде бу инициатор буларак Зиннур әфәндегә. Зиннур абый, сезгә сүз. Ни сәбәпле бу идея менә каян туды? Шул хакта әйтсәгез иде. Микрофонга басыгыз, пожалуйста. Хәерле көн, кадерле милләттәшләр. Дөресен генә әйткәндә, бу идея минем күңелемдә инде 7 ел яши. Мин бу турыда ике мәкалә бастырып чыгардым. Аның берсе «Мәдәни җомга» газетасында, икенчесе «Мирас» журналында. Язучылар съездында бу мәсьәләне күтәрдем. Һәм бу идея инде минем төшләремә кереп бетте, төшләремә кереп бетте. Менә соңгы вакытта мин шундый фикерләрдә ишетәм. Имеш, гомуми пландагы туган тел һәйкәле кирәк дип. Мин бу һәйкәлнең проектын күз алдына китерә алмыйм. Алар аңлатмакчы булалар, Кытайда да туган тел бар, Японда да туган тел бар. Гомуми рәвештәге һәйкәл дип. Ә бит мин президентка менә бу идеяны аңлаттым, тәфсилләп сөйләдем. Бу туган тел, Габдулла Тукайның «Туган тел» шигыренә скульптур композиция чынлыкта. Булырга тиеш. Булырга тиеш. Һәм президентның поручениесендә дә ул шулай күрсәтелгән. «Туган тел» шигыренә композиция. Менә шуннан чыгып бирергә кирәк. Менә шуннан чыгып бирергә кирәк. Әгәр дә без «Туган тел» шигыренә һәйкәл эшлибез икән, бу инде туган телгә дә һәйкәле булып чыга автоматик рәвештә. Үзеннән үзе туган телгә һәйкәле булып чыга. Ә Юк, юк, бер проекттан бер проект инде. Ә менә мин үземнең концепция турында, үземнең карашым турында сөйлим инде. Ә «Туган тел» шигыренә килгәндә, дөресен генә әйткәндә, «Туган тел» шигыре татар дөньясында иң популяр әсәр, шигырь буларак. Менә без хәзер сезнең белән менә шушы мәҗлестә утырабыз, 2 тулып китте. Әгәр дә без бөтен дөньяны колачлап күз алдына китерсәк, безнең бит инде татарлар бөтен дөньяга сибелгән, шушы минутта кайсыдыр бала «Туган тел» шигырен укый. Менә шушы минутта кайсыдыр гимназиядә «Туган тел» җырын җырлыйлар. Кайсыдыр чит илдә «Туган тел» җәмгыяте үзенең утырышын башлый. Һәр минутта «Туган тел» шигыре искә алына. Ә татарда моннан да популяр әсәр юк. Менә киләсе елда, киләсе елда Алла бирсә, «Туган тел» шигыре язылганга 115 ел тула. Менә күз алдына китерегез. «Туган тел» шигыре һәм рәсми булмаган гимныбыз безнең татарга бер гасырдан артык инде хезмәт итә. Бер гасырдан артык. Менә мин Берлинда булганым бар, татар гаиләләрендә, Венада, Варшавада, Прагада. Менә анда татар гаиләләрендә балалар әйбәт кенә татарча сөйләшәләр һәм анда Киштәдә тора Тукай китабы. Һәм без менә бу аерым гаиләләрдә булган мәҗлесләрне Туган тел җырын җырлап тәмамладык. Менә ул нинди әсәр Туган тел шигыре. Дөрес, бу скульпторлар өчен бик авыр задание. Монда концепция булырга тиеш, монда эчтәлек булырга тиеш. Бу заданиегә, бу биремгә аерым подход булырга тиеш, әлбәттә. Шәхсән мин үзем әйттем бит инде, 7 ел бу идея белән янам. Шәхсән үземнең күз алдында менә шундый композиция тора. Бәлки инде менә бу татарның иң популяр шигыре өч телдә язылырга тиештер дип уйлыйм мин. Татарча, русча, инглизчә. Һәм аның Тукай язган факсимиле варианты булырга тиештер инде. Әлбәттә, Тукай булгач инде аның барельефы булырга тиештер инде бу композициядә. QR-код булырга тиештер инде. Тукай турында кыскача мәгълүмат һәм Туган тел җырының өч телдәге яңгырашы булырга тиештер. Һәм әлбәттә, без Туган тел җырын гаиләдән башка күз алдына китерә алмыйбыз. Бәлки анда инде бер 4 фигура булырга тиештер. Ата-ана, бәләкәй кыз, һәм малай. Малай инде нәсел дәвамчысы, ана, кыз, бәләкәй кыз килеп булачак ана. Һәм бу композиция бөтен яктан да каралырга тиеш. Бөтен әйләнә буенча бөтен яктан да каралырга тиеш дип уйлыйм мин. Һәм минемчә иң төп шарт монда символлар ягына авышырга кирәк түгел. Монда теге Кытай телен күздә тотып, теге гомуми дөнья телен гәүдәләндерергә омтылырга кирәк түгел. Татарча әйткәндә, русча әйткәндә узнаваемый булырга тиеш бу композиция. Моны Африкадан килгән туристлар да аңларга тиеш. Моны беренче сыйныф укучысы да аңларга тиеш, моны 90 яшьлек карт та аңларга тиеш. Чөнки бу композиция янына ниндидер бер штат тотып булмый. Ул басып тора да, бу җәмәгать Туган тел шигыренә һәйкәл дип әйтеп торырга тиеш түгел. Һәм бу композиция тәүлекнең 24 сәгать буе эшләп торырга тиеш. Ул тәрбия биреп торырга тиеш. Бу эшли торган һәйкәл булырга тиеш. Монда төрле чаралар үткәреп була. Әйтик, менә мәктәп, гимназия укучыларының ачык дәресләрен үткәреп була бу һәйкәл тирәсендә. Туган тел шигырен ятлау күнекмәләре үткәреп була. Менә бу җыр гимныбызны өйрәнү дәресләрен үткәреп була менә бу һәйкәл янында. Аерым шагыйрьләр белән очрашулар оештырырга мөмкин. Мин татарча сөйләшәм дигән акция бара бит инде. Менә аның чараларын үткәрергә була биредә. Туган тел һәм шигърият бәйрәмнәрен үткәрергә була хәтта. Без инде менә опера балет театрының арткы ишеге янында ничә еллар үткәрәбез. Аның бәлки инде урынын да алыштыргалап торырга кирәктер. Менә бу композиция янында бәлки шигырь бәйрәмнәрен дә үткәрергә кирәктер дип уйлыйм. Һәм менә безнең Татарстан рәисе каршындагы туган телне саклау һәм үстерү комиссиясе бар бит инде. Ул бик күп чаралар үткәрә. Менә бу һәйкәл янында бәлки менә конкурсларда җиңүчеләрне бүләкләү, башка төрле чаралар да үткәреп була дип уйлыйм. Кыскасы, ул 24 сәгать буе эшләргә тиеш. Бу һәйкәл туристларны үзенә тартып торырга тиеш. Ул ниндидер бер гомуми тел анда ясап куйсаң, теге күккә ашкан тел, кеше теле. Ул туристларны тартмаячак һәм аңлашылмаган композиция ул аның янына беркем дә килмәячәк. Бу үзенчәлекле һәйкәл булырга тиеш. Дөресен генә әйткәндә, менә мин чит илләрдә карап йөрим. Иң беренче мин чит илгә барам дагын һәйкәлләрне карап йөрим. Минемчә, менә мондый туган тел шигыренә куелган һәйкәл композиция, шуңа охшаган композицияне мин бер илдә дә күргәнем булмады. Менә туристлар килер, Алла бирсә, һәм әйтерләр: "Вәт татарлар, менә монда да бит алдырганнар, менә монда да бит нинди үзенчәлекле композиция корып куйганнар. Менә шулай дип әйтерлек булсын." Әйе, Алла бирсә, менә һәйкәл куелгач, аның сувенир вариантын да эшләтергә кирәк. Муса Җәлилнең бит менә сувенир һәйкәле варианты бар. Бу сувенир төрле дәүләт учреждениеләренең кабинетларында, әйтик, мәдәният министрлыгында кабинетта торырга тиеш. Мәктәп гимназияләренең татар теле һәм әдәбият класс кабинетларында торырга тиеш. Чит илләрдә безнең туган тел җәмгыятьләре бар. Менә аларның бүлмәләрендә торырга тиеш сувенир вариант. Бу инде алга карабрак эшләнгән әйбер. Әлбәттә, менә конкурс үткәрелде. Конкурс үткәрелде, анда 12 эш бар иде. Бу конкурс инде үткәрелгән дип санарга була, чөнки бер эштән артык анда катнаша икән, аны үткәрелгән дип санарга була. Ләкин минемчә аны икенче турында үткәрергә кирәк. Менә шушы 12 эш арасында берничә эшне сайлап алып, икенче туры үткәреп буладыр. Ләкин Зиннур абый, без күрсәтикме бу урында хәзер менә? Хәзер мин тәмамлыйм, хәзер тәмамлыйм. Бүтән вариантларны күрсәтергә ди. Әйе, әйе, күрсәтәсез әлбәттә, әлбәттә. Менә бер вариантны сез менә монда күрәсез, тәкъдим ителгән вариант. Аның авторы да монда безнең арада. Менә бер вариант. Глеб, покажи, пожалуйста. Менә бу ул вариант. Монда кечкенә увеличить можно? Глеб, можно увеличить? Менә бу шул ук вариант. Һәм икенче, следующий слайд. Менә ул кайда булырга тиеш, аның урыны. Һәм следующий слайд. Менә тагын бер вариант, тәкъдим ителгән вариантларның берсе. Менә шулай ук вариант. Мондый вариант бар. Кире кайтыргамы? Менә бу 12 проект арасында күбесе Тукай һәйкәлен ясаган. Монда Тукай һәйкәле, чираттагы Тукай һәйкәле соралмый. Иң беренче планда булырга тиеш туган тел шигыре. Әйдәгез, ул хакта менә Ркаил әфәнде үзенең фикерен. Хәзер мин тәмамлыйм инде, менә ике генә сүзем калды. Менә мин инде әйттем бит, 7 ел уйлыйм дип, минем иң курыкканым, иң курыкканым бер кемгә дә аңлашылмый торганымы, берәр композиция корып куймагаек без. Бер нәрсә дә аңлашылмый торган. Кызганыч, андый һәйкәлләр безнең башкалабызда да бар, гомумән Россия күләмендә дә бик күп. Ләкин безгә бер кемгә дә аңлашылмый торган һәйкәл кирәкми. Безгә, кабатлап әйтәм, Әйе. Рәхмәт. Син, Зиннур абый, чит илдән кайтып кермәгән кеше сымаграк сөйләсәң, сөйләдең. Кайтып кермәгән инде. Бездә андый аңлашсыз һәйкәлләр бик юк, дөресен әйткәндә. Андый теге образлы, метафоралы һәйкәлләр бик аз. Ул син бит инде шагыйрь, шигырь яза торган кеше. Син менә кайчагында үзеңнең шигырьләреңне әйтәләр, бик аңлашылып җитми дип. Ләкин ул аңа карап кына үзенең кыйммәтен югалтмый шигырь. Хикмәт нәрсәдә? Безнең татарда һәйкәл куярга җыенсак, татар тематикасына, ул гел сузыла, бәхәсләр башлана. Аның әле ландшафты туры килми, әле тагын бер нәрсә. Без бәхәсләшәбез. Менә Сәйдәш һәйкәле кую ачуында бер килмәгәй 30 елга кадәр сузылды. Шулай ук, аны кайда куярга, нинди ландшафт. Менә минем иң курыкканым теге ниндидер образлы композициягә корылган һәйкәлне кую түгел, ә менә шулай тоткарлана, тоткарлана, калган эшкә кар ява, бөтенләй куелмыйча да калырга мөмкин. Менә төп куркыныч кайда. Чөнки безнең татар бәхәсләшергә ярата, һәркемнең үз фикере, һәркем үзе хан. Әнә латин әлифбасына күчү мәсьәләсендә дә бәхәсләштеләр, бәхәсләштеләр дә, соңыннан тыйдылар бөтенләй. Ул турыда сөйләшергә дә ярамый хәзер. Менә Конкурс игълан ителде бит инде, ул ябык конкурс иде, ягъни, мәсәлән, авторлары билгеле түгел. Без менә караганда, берсенең дә без авторларын белмәдек. 12 эш, ул бик күп дип әйтмәс идем мин Татарстан, татар халкына һәм Татарстан Республикасына. Ләкин чыннан да, анда кыскача гына әйтәм инде мин, анда инде менә белгечләр дә җыелган иде. Без бит инде барыбер үзебез, менә мин мәсәлән шәхсән, Зиннур абый инде ул бөтен өлкәдә дә белгеч, анысы сүз дә юк. Мин ул менә бу скульптуралар мәсьәләсендә үземне белгеч дип санамыйм һәм үземнең фикеремне алга да чыгарып, менә мин генә хаклы дип әйтергә теләмим. Ләкин монда бер хикмәт бар. Ул шул конкурсның нәрсә дип атала соң, комиссияме, жюриме, менә шунда ук шундый тенденция сизелде. Бигрәк тә безнең үзебезнең тамырыннан аерылган татарларымыз шундыйрак бит инде. Ягъни, мәсәлән, ул Тукайның туган теленә генә багышланырга тиеш түгел, һәм гомумән татар теленә генә багышланырга тиеш түгел. Туган тел, һәркемнең үзенең туган теле бар бит инде. Суахили, Африкада суахилиларның суахили теле бар. Ягъни, менә шундый теге бик безнең масштаблы фикер йөртүчеләр бар бит инде. Ягъни, туган телгә. Ул кытай теле монда, нәрсә телеме, француз телеме һәм яисә татар телеме. Менә шундый гомуми композиция ясау тарафдарлары да бар иде. Һәм аннан соң да менә мин белүемчә, Министрлар кабинетында тагын андый җыелыш булган. Һәм шул ук фикерне алга сөрүчеләр хәтта безнең татар шагыйрьләре арасында да бар, өлкән буын. Ләкин монда хикмәт бер әйбер, инициативада, ул бит инде Зиннур абый болай чыгып кына кычкырып түгел, ул киңәшеп, киңәш тавыш белән эшләнгән эш. Монда менә нәкъ Габдулла Тукайның туган тел шигыренә һәйкәл турында сүз бара. Әлбәттә, туган тел, без инде телне һәйкәл итеп куя алмыйбыз. Менә Рәмис әйтте дә башта, әле иртәрәк түгелме соң безнең телебезгә һәйкәл куярга дип. Гадәттә һәйкәл бит инде үлгәч куела. Юк, бу ул мәгънәне истә тотып эшләнә торган һәйкәл булырга тиеш түгел. Чөнки тел, мәсәлән, русча язык, ул әле сөйләшә торган тел генә түгел, ул халык дигәнне дә аңлата. Шуңа күрә минемчә, әлбәттә, ул ансамбль булырга тиеш. Аның урыны да бик туры килеп тора. Ландшафт мәсьәләсендә анда бернинди бәхәс булырга мөмкин дә түгел. Ул безнең телнең, безнең халыкның тарихын да күрсәтергә тиеш. Менә мин инде ул фикерне әйткән идем, шушы комиссия җыенында да. Менә безнең күренекле рәссам Уфадан Вәкил Шәйхетдинов та язган. Анда безнең шушы тарихыбыз чагылырга тиеш ди ул. Борынгы заман мәгарәләрендә язу сүрәтләре дә, руник һәм татар кулланган башка хәрефләр тезмәсе дә анда чагылырга тиеш. Бу, әлбәттә, тик артык төгәлләштергән, ләкин минемчә, менә ул бит инде татар язуы, татар гына түгел инде, монда, әлбәттә, төрки халыкларының язуы Күлтәгин ташларыннан сез беләсез, җиденче, алтын, алтынчы, җиденче гасырлардан билгеле Орхон Енисей язмалары, Иртыш буенда, Енисей буйларында табылган ташлардагы язуларны аны Рамстедлар төшендерде. Аны укыганнар инде 19 гасыр ахырында ук. Шуңа күрә менә шушы тел тарихы белән бергә анда безнең халкыбызның тарихы да чагылырга тиеш дип уйлыйм мин. Һәм безнең монда бергә җыелып сөйләшүнең максаты бу конкурста күпчелек тавыш белән лаеклы әсәрләр табылмады дип карар кабул ителде. Менә сезгә күрсәтелгән бер генә эскиз да куелырга, һәйкәл булып басарга лаеклы түгел дигән карар чыкты. Ул теге 100% тавыш белән түгел, ләкин күпчелек тавыш белән. Һәм яңа конкурс игълан ителде. Менә шушы мин әйткән нәрсәләрне дә күз уңында тотырга кирәктер дип уйлыйм мин, яңа эскиз авторларына, яңа шушы һәйкәл яңа эскиз авторларына. Шуңа күрә без җәмәгатьчелек белән ни өчен очрашабыз? Менә алар ничек күрә? Безнең Газиз, аны ул турыда инде Зиннур абый бик чәйлеп сөйләде. Абдулла Тукайның Туган тел шигыре. Ул бит без басып җырлыйбыз. Әбиләр хикәяте, бишек киләүләр генә түгел, без аны җырлаганда бөтен тарихыбызны күз алдына китерәбез. Һәм һәйкәлгә караганда да без күз алдына китерергә тиеш халкыбызның үткән юлын 2000 елга якын һич югы һәм күңелдә горурлык хисе уянырга тиеш. Ул әлбәттә теге фигуралар бастырып кую гына түгел инде. Анда киң масштаблы философ, әлбәттә, художник, скульпторлар кирәк, архитекторлар. Менә минем фикерем шушы. Минем әлегә бетте фикер, ани фикер түгел, сүзем. Фәрит әфәндегә бирик инде сүзне Бөтендөнья татар конгрессы вәкиленә. Фәрит әфәнде, әйтеп китсәгез иде, менә сез ничек уйлыйсыз, нинди Бөтендөнья татар конгрессының күзаллавы, нинди урыны уңышлы дип сез таптыгызмы, яки нинди булырга тиеш дип күзаллыйсыз? Беренчедән, Микрофонга. Күркәм халәт бу куелышы бик зурдан. Ансы өчен рәхмәт. Зур фикер куелган. Икенчедән, 115 ел татар күңелендә бу шигырь, шигъри сүзләр һәм җыр моң яши икән, халык аны үзенчә әйткән һәм безнең ул чыннан да татар халкының гимны әверелде һәм татар кайда гына яшәсә дә, чаралар тамамлангач, аяк өсте басып шушы туган тел җырын җырлый. Шигырьнең үзенә килгәндә, анда шигырьнең эчендә Тукай бабабыз барсын да салган. И туган тел, и матур тел, әткәм, әнкәмнең теле. Әпкәм хикәя сөйләгән. Моны өченче буын җырлый. Икенче һәм өченче буынга. То есть икенче һәм беренче буынга. 115 ел булса, 4-5 буын була. Бу очракта мин символизм буларак алам шигырьнең эчке өлешен. Халыкның күңелендә ничек, бәлкем ул 1000 ел сакланыр. Бу очракта монда бар әби бабай да, әти әни дә һәм бала үзе дә. Шуннан мин үзем өчен сорау куям һәм сезнең өчен. Бүгенге көндә нинди социаль институт татар телен гарантияле рәвештә саклый? Бүгенге көндә. Сез барыгыз да әйтәчәксез, фәкать өч буыны сакланган татар гаиләсе. Социаль институт. Әби бабай, әти әни, бала чага, өчесе бергә торган гаиләләрне минем күргәнем бар. Анда йолалар, традицияләр дә һәм туган телгә 75 ел гарантия минимум бирелә торган социаль бердәнбер институтыбыз калды. Бу фикер фигырьнең эченә салынган. Һәйкәл дигән Рамил әфәнде шикләнгән әйбергә мин дә генә куркып куйдым. Татар теленә иртәрәк түгелме соң әле? Һәйкәл куелган русча ул память, памятник. Ана мәрхүм булган кешегә куялар. Ә менә композиция сүзе. Ай, бу лексиконнан һәйкәл сүзе мин төшереп калдырыр идем. Үзебез саташканда башкаларны саташтырырга кирәк түгел. Һәйкәл ул нәкъ бит памятник дигән сүзне аңлатмый. Шул композиция. Композиция дигән сүзне без төгәлрәк символ композицияне кулланабыз икән, бу вакытта миңа калса ул уңышлырак булыр. Һәм инде менә төрле вариантлар монда куелган, менә монысын гына да мин карыйм, мин үзем өчен расшифровать итәм. Шестигранник. Ул умарта корты шестигранник белән үзенең умартасын ясый. Анда бушлык юк. Бөтен структурасы дөнья халәтенең Кремльдән башлап шушы шестигранникта утыра. Бушлык юк. Тулылык. Икенчесе, Казаны бар. Анда тюльпан чәчәге бар. Монда төркилчелегебез дә, мөселманчылыгыбыз да бар. Ә гаиләгә килгәндә мин шулай күрәм. Әби бабай, әти әни һәм бала чага. Кемендә, дип әйтә Зәки абый Зәйнуллин, өч бала. То есть развитие. Икәү булса ул тифти-тифти, ә өчәү булса ул развитие. То есть үсеш. Менә шушы әйберләрне бәрелмичә, сугылмыйча, озакка сузмыйча гына сала алабыз икән, ә ул шигырьнең эченә салынган, Тукай бабай салган. Мин уйлыйм, бөтенесе тәртип белән үз урынын алыр дигән фикердә торам. Бик зур рәхмәт. Рәхмәт. Саулык, сәламәтлек. Без менә махсус Гөлзада ханымны чакырып китердек, аңа да сүз бирәбез. Җәмәгать, бу бик зур эш, әлбәттә. Шөкер, дәүләтебез бу эшкә алынган, рөхсәтен биргән һәм тели моны эшләргә, һәм без моны достойно башкарып чыгарга тиеш. Моның өчен безгә нәрсә кирәк? Мин былай дип уйлыйм. Туган телгә багышлап бу дөньяда нинди милләт халкы, нинди милләтнең шагыйре шигырь язган, туган телне яклап. Менә шушы сорауга безгә иң беренче җавап бирергә кирәк. Бер генә милләттә дә юк. Туган тел турында бер генә милләттә дә шигырь язылмаган. Вот. Безнең милләттә ул бар, һәм инде менә мин беләм Кырым татарларында бар. Чөнки Кырым татарлары Тукайдан соң аны нитеп хуплап шулай итеп язылган. Шуңа күрә Тукайсыз, әгәр дә без Тукайсыз мондый нине ясыйбыз икән, һәйкәлне ясыйбыз икән, мемориаль комплекс дип әйтәм инде мин моны. Чөнки ул чыннан да комплекс була. Зур иттереп, матур иттереп, бөтенесен кертеп, действительно тарихи менә шундый. Тукай бездә анда безнең булырга тиеш. Чөнки аны Тукай язган. Тукай язган һәм Тукайның кулында булырга тиеш аның китабы. Ул теге ни, латин шрифты белән. Латин шрифты обязательно монда булырга тиеш. Урыс шрифты да, латин шрифты да, инглизчә дә ул язылган булырга тиеш. Чөнки ул аны латин шрифтында язган. Шулай бит, димәк, ялгыш. Ә? Гарәп, ие, гарәп шрифты да булырга тиеш, латин шрифты да булырга тиеш. Чөнки ул менә инде безнең тарихыбыз. Мин шулай дип уйлыйм. Ә менә бу алты почмак, чыннан да менә сез әйтеп киттегез, алты почмак ул бик зур мәгънәгә ия. Шул алты почмакның өстенә утыртып куерга шул Тукаебызны һәм кулына тоттырырга китабын. Һәм менә монда гарәп шрифты белән дә, инглизчәсендә, русчасында, татарчасында менә шундый бер шундый зур ниләр белән мин күз алдыма китерәм, булырга тиеш. Ә алдында инде әби, сәби, балалары, ниләре, менә аларын инде нитәргә. Һәм инде ниндидер символ ләлә чәчәге. Ләлә чәчәге обязательно булырга тиеш, чөнки безнең ул символыбыз. Төрки халыкларының ул символы. Бу бер. Икенчедән, обязательно звуковое озвучивание. Обязательно Илһам Шакиров башкаруында шушы туган тел анда җырлап торырга тиеш. Менә шул вакытта ул тартачак. Менә мин шулай уйлыйм. Рәхмәт. Менә без монда чакырган идек инде махсус рәвештә Рифат Сәлахны. Рифат, сүз әйтәсезме? Монда инде әлбәттә без һәйкәл булса һәрвакыт шатланабыз. Мин монда өч кенә әйбер әйтәсем килә. Менә Зиннур абыйның ике тәкъдиме бар иде, җырны өч телдә яздырырга дигән, ләкин мин өч телдә яздырырга бик күңелем тартмый. Мин бер мәртәбә балалар бакчасына бардым һәм анда родной язык дип җырлагач, бик күңелем әрнегән иде. Шуңа күрә менә бу тәкъдимгә һәм Тукай бәйрәменең урынын үзгәртергә шулай ук ярамый, чөнки безнең ел саен халык шунда өйрәнгән. Әлбәттә, бәлки тәкъдим буларак ярыйдыр ул, ләкин башка бәйрәмнәр дә бар, төрле бәйрәмнәр бар. Ә менә Тукай бәйрәмен без күнеккәнбез икән, шунда булсын инде. Һәм Ркаил абыйның фикере белән килешәм, тиз эшләргә кирәк. Рәхмәт. Фәнил, әйтер фикереңне җиткер. Әйе, монда әйтеп үтелгән сүзләр белән күбесе белән килешергә була, ләкин бу һәйкәлнең масштабы турында да уйларга кирәк дип уйлыйм. Моны зуррак иттереп, мәгърурлырак иттереп, Казанның төрле почмагыннан ерактан ук күренеп тора торган иттереп эшләп булса, әйбәтрәк булыр иде. Рәхмәт. Өстим әле. Без бит ансамбль итеп аны күз алдына китерәбез инде. Мин белмим сезне ничектер. Менә Уфада куйдылар күптән түгел генә Мостай Кәримгә шундый композиция. Илһам, Мостай Кәримнең бөтен иҗаты анда күренә. Шәйморатовка куйдылар. Ул бит Шәйморатовка гына түгел. Анда бөтен менә башкортларның, әйтик инде, ул тарих әлбәттә үзегез беләсез, шактый четерекле нәрсә. Ә шунда бөтен аның тарихы күренә. Анда җайдаклар, анда Наполеон сугышлар, аңарчы теге башкорт фетнәләре, фәлән. гуннарга кадәр тарих ачылган. Мин дә шуңа күрә әйтәм, туган тел ул безнең туган халкыбызның тарихы. Безнең телебез юк икән, безнең тарихыбыз да бетә. Шуңа күрә туган тел шигыренә әлбәттә ул багышлана һәйкәл, туган Тукайның туган тел шигыренә. Ләкин аны киңрәк, масштаблырак итеп уйларга кирәк. Шунда гына без аны янына баскач, халкыбызның тарихы белән сокланырбыз һәм киләчәккә ышаныч уяныр. Менә гафу итегез, име, мин дә бер ниндидер теге детальләр турында сөйлисез сез. Нинди шрифтлар, әлбәттә, безнең тарихта, мин әйттем бит менә Вәкил абзый да язган. Ул руник язмаларда, анда ул шул тарих күренергә тиеш, ул байракларда анда язылган буламы, мәсәлән, теге Күлтәгиннәрнең, Билгә каганнарның. Җәмәгать, бер сүз әйтәсем килә, менә башкортларның нинди һәйкәл куйсалар да, алар ат өстендә. Менә игътибар итегез, Салават Юлаевлары да ат өстендә, башкаларныкын да ат өстендә. Мин әйтмим монда безгә ат кирәк дип, име? Әмма ләкин менә Муса Җәлилебезне карагыз әле. Без безгә бу ни бер бу безгә гыйбрәт бу. Муса Җәлилебез безнең басып тора, богауланган дигән ителгән, өстендә киеме дә юк. Бер кеше миңа әйтә, моның ди ыштаны да юк бит ди мескеннең, ыштаны да төшеп. Ул бит татар халкына куелган һәйкәл. Татарның ди, ие. Шуңа күрә менә безгә шушындый хәлдә калмас өчен монда инде безгә бик зур эшләргә кирәк. Менә бөтен Россия киңлекләрендә теге яңа һәйкәлләр ачыла. Без күреп торабыз, күрсәтеп торалар. Менә алар һәйкәлләр генә түгел, ансамбльләр, чыннан да. Андагы фигуралар, аны санап бетереп булмый. Шуңа күрә скульптурада ансамбльлектән безгә куркырга ярамый. Курыкмыйк. Рәмис, без Вахит абый, пожалуйста. Мин Парижның Люксембург бакчасында тынычлыкка, җир шарына багышланган композиция күреп шаккатып кайткан идем. Бик гади дә һәм шаккатмалы да. Аны инде хәзер бөтен җирдә, бөтен дөньяда беләләр. Хатын-кызлар җир шарын күтәреп тора. Күз алдына китерәсездер бит инде. Менә шуның кебегрәк. Менә теге Зиннур әйткән сүздә, башкалар әйткән сүздә, монда кешеләрсез барыбер булмый, һәм монда ана белән баладан башка булмый бит. Мин үзем белән шулай итеп күз алдына китерәм. Җир шары урынында безнең туган тел, безнең китап. Шулай итеп. Рәхмәт. Ләбиб абый, сез әйтеп китегез инде. Монда идея проект авторын Зиннур абыйдан да ишетелде инде, Аркаил конкретлаштырып әйтте. Мин алар белән килешәм. Мин бер генә нәрсә әйтеп басым ясап әйтәсем килә. Бездә моңа шәкел мескен һәйкәлләр салынды бик күп. Композиторларга да, безнең Ходай такташларга да шундый дәрәҗәдә булмасын иде. Бездә гигант, азрак зуррак менә шушы без сакланып кайттык Башкортстаннан шул Шайморатов куелган һәйкәл янында ансамбль Аркаил да искә төшерде. Менә шул дәрәҗәдә булырга тиеш, биеклеге дә зур булырга тиеш, һәм аның ансамбле дә һәм бөтен җирдә җитешеп булырга тиеш. Мескен булып бәләкәй генә, әллә каян күренмәс дәрәҗәдә генә, күләгәдә генә кашып ята торган һәйкәл булырга тиеш. Бу бер куелырга тиеш һәм берәгәйле куелырга тиеш һәйкәл. Үзебезнең телебезгә, халкыбызның менә язмышына бөтен нәрсә сеңергә тиеш менә шунда. Монда әллә нәрсәкәй һәм иң мөһиме никадәр тизрәк, шулкадәр яхшырак. Сузасы түгел. Без язучылар белән сөйләштек, безгә рәссамнардан фикер беләсе килгән иде. Менә алар. Можно мне сказать, а? Разрешите сказать, я Байбеков Эльдар Азатович, художник, заслуженный деятель искусств Республики Татарстан. Династия художников Байбековых. В моей семье, в семье моего отца, 4 художника. Я вот сегодня пришел, хочу посмотреть, как автор, вначале, наверное, автора надо послушать, как автор выскажется, его концепцию, понимаете? Вот, а потом обсуждать. Потому что тут пошли фантазии всевозможные. Да, мы не знаем концепцию автора. Дайте возможность Факилю Фуатовичу высказаться, понимаете? Тогда, то есть как бы немножко неэтично, понимаете? Вот это моя просьба. Конкурсның бит инде беренче өлеше узды, һәм бу табылмады бит инде лаек дип жюри тарафыннан. Минем аңлавымча. Автору дайте высказаться, чтобы он свою концепцию высказал. Монда скульпторларга бирергә сүз бирергә теләр идем. Есть такая возможность? Если нет, тогда, ребята, я тут не хочу. Эдгар Филиппов, сез әйтәсез? Әйтәсезме? Әйтәсезме сүзегез? Әйтегез. Юк, мин татарча сөйлим. Исәнмесез. Бу безнең абракла Клара Филиппованың улы. Әйе, шулай. Менә бүген Рәхмәт, рәхмәт. Менә бүген әйтеп киттегез сез, һәр көнне, һәр сәгать, һәр минут эчендә Тукай турында язалар, эшләйләр. Ансы шулай, мин аны аның үзен свидетель булам. Әни эшли Тукай темасында инде 65 елдан кадәр чаклы. Анда мин бик күп ишеттем Тукайның фәлсәфи сүзләр әйткән шигырьләрен. Хәер, менә әни яза Тукай турында шигырьләр. Менә бу Тукайның шигыре и туган тел, иң матур тел. Әткәм, әнкәнем теле. Аны җирәк эченнән чыгарырга кирәк иң баштан. И монда Ә, яра. Һәйкәл турында монда сүз бара бик зур, лаеклы эшләргә. Аның алай уйласагыз, мин әйтеп китәм, моны простота. Надо искать истину в простоте. Философия. Менә шуны әйтмәкче идем. Рәхмәт сезгә. Скульпторлардан кемнәр сүз әйтергә тели тагы? Скульпторларга сүз бирик инде. Башта скульптор... Ну да, гафу итегез, дуслар. Миңгол абый, әйдәгез, тәртип буенча уздырыйк инде, Миңгол абый. Скульпторларга сүз бирик инде. Аннан соң бирәбез. Мин Миңгол абый, Миңгол абый, сез кая килдегез соң? Кая киләм дип килдегез? Бу Татар-информда. Дайте возможность скульптору выступить, потому что это неэтично. Вы обсуждаете, не зная концепции человека, да? Пусть скульптор выскажет, скажет. Скульпторларга сүз бирәбез дип әйтәбез бит инде. Әйдәгез скульпторларга сүз бирик, менә язучыларга сүз бирдек. Юк, мин хәерле көн, мин фикер алышу процессында әле пока. Яхшы. Менә безнең скульпторыбыз бар, әйдәгез сезгә бирәбез сүзне. Представить итергә рөхсәт итегез. Ну, үзе әйтеп китсен инде. Микрофонга әйтегез, пожалуйста. Сез тавышыгыз ишетелмәячәк. Монда менә алгы планга куелган. Исемегезне әйтегез, гафу итегез, үзегезнең кем икәнен. Гайфетдинов Вакил Фоат улы Яр Чаллы шәһәреннән рәссам, скульптор, Татарстанның атказанган сәнгать эшлеклесе. Менә алгы планга куелган һәйкәлнең авторы, проектның авторы мин булам. Идея концепциясе урыс телендә язылган, чөнки конкурста башка регионнардан да катнашканнар, шуңа күрә инде мин аның концепциясен хәзер сезгә кыскача гына тиз генә укып чыгам. Чөнки төрле карашлар бар, һәйкәлгә генә карап, аның әле эчтәге эчтәлеген кайбер кешеләргә бик аңлап та бетерешле түгел ахры. Урысча укыйм, яме. Основная цель проекта – это сохранение татарского языка и семейных ценностей, обычаев и традиций, которые передаются из поколения в поколение, воспитание любви и уважения к своей родной земле. Представленная скульптурная композиция является авторской проработкой стихотворения «Туган тел» «Родной язык» с изучением всех существующих приложений к великому сочинению Габдуллы Тукая. Что это означает? Данное стихотворение – это не только поэзия, но и музыка, и изобразительное искусство. В разработанном мною проекте можно увидеть взаимосвязь поэзии, музыки и изобразительного искусства в различных видах. Это и скульптура в различных интерпретациях, и декоративно-прикладное искусство, переплетенное с татарским орнаментом, совокупности материалов, таких как бронза, гранит, цветное стекло, которые создают некий уникальный симбиоз в области монументального искусства. Монумент состоит из цветка тюльпан на гранитном постаменте и 4 скульптурных фигур, представляющих татарскую семью. Тюльпан делится на верхнюю, центральную и нижнюю части. Центральная часть композиции олицетворяет собой цветок тюльпан, символизирует нежность, гармонию и так далее, в общем, много чего, да? Образованную 6 плоскостями. На 4 из них размещены стихотворения Габдуллы Тукая «Туган тел» на татарском языке, шрифт кириллицы, родной язык на русском языке, на английском и татарском языках в арабской графике. На шестой плоскости расположены ноты к песне «Туган тел», а также в нижней части QR-код, по которому можно узнать всю информацию, расположенную в данном монументе. На лицевой главной стороне размещается барельеф Габдуллы Тукая чуть выше середины формата. Портрет в виде барельефа составляет 1,5 натуральной величины, обрамленный в прямолинейную рельефную раму овальной формы размером 85 на 70 сантиметров. Пониже рельефного портрета имеются надписи «Габдулла Тукай» в кириллице, латинскими буквами и арабскими буквами. При необходимости можно добавить год рождения и год смерти поэта. В верхней части имеются треугольные лепестки изогнутой формы, украшенные национальным орнаментом и вкраплениями из цветного стекла в виде различных электрических подсветок. Каждый фонарь имеет вид ограненных ювелирных камней, свой рисунок и свой цветовой оттенок. Между текстовыми плоскостями располагаются стреловидные декоративные детали. В макете они имеют плоскую форму, но в реальности они могут приобрести объемно-рельефную форму, то есть могут быть и полукруглыми. На них также располагаются цветные фонари разного рисунка. В целом архитектура и художественная рельефная пластика выполнена близко к стилю модерн. Композиционно тюльпан устремлен вверх, имеет 6 круглых фонарей, а также в завершении остроконечный стреловидный фонарь, который напоминает пестик и тычинки цветка. Вся вышеописанная информативная часть имеет нижнюю сложную конфигуративную форму. А? Без бит моны күрәбез, сез шушыны хәзер описаниесен укыйсыз. Фикерегезне әйтегез. Сез фикерегезне. Юк, туктыйбыз. Сез фикерегезне әйтегез, без бит инде менә описаниене күрәбез. Ирек бирмисез, Чаллыдан алып килеп монда миңа. Юк, менә без бу описание. Туктагыз әле, миңа укып бетерергә ирек бирегез. Пожалуйста, не перебивайте автора. Пусть выскажется. Я считаю, что это неуважение. Да. Пусть до конца выскажется человек, автор. Вы перебиваете женщину. Размеры, соотношение фигуры людей. Все это продумано до конца. Узмады. Узмады. Нифига себе. Все ваши описанные информативные части имеют нижнюю сложно-конфигуративную основу, которая состоит из треугольных лепестков, изогнутых вовнутрь. На них наложен также растительный татарский орнамент со световыми цветными фонарями. В итоге тюльпан монтируется на шестигранный гранитный постамент. Высота постамента 1 метр, плюс 20 сантиметров подложки под композицию тюльпан. Сам цветок имеет высоту 5 метров. Общая высота композиции 7 метров 30 сантиметров. Ширина гранитного постамента 4 метра, длина 4,6. Составной частью скульптурной композиции является татарская семья из 4 фигур. Под стихотворением «Туган тел» стоит девочка 5-6 лет, прикоснувшаяся своей маленькой рукой к плоскости с текстом стихотворения. Фигуры мужская будет высотой 1,5 натуральной величины в пределах 260-270 сантиметров. Акил әфәнде, гафу итегез, гафу итегез, гафу итегез. Без бит сезнең әсәрне генә тикшерергә җыелмадык монда. Без гомумән концепция, менә концепция. Менә син шулай күрәсең, бүтән синең истәп әйтә торган сүзең юкмы шушы әсәр хакында? Бар. Әйт менә. Урман тулы җир җиләктә, каен җиләк, һичшиксез җыярсың, күз ачып йомганчы. Габдулла Тукай, Габдулла Тукай. Шушы нидәге, шушы ташлар, алар шул җиләкләр. Монда тарих та бар. Менә бу Юк, Вакил әфәнде, син безне инде бөтенләй нигә наданга санама, без аңлыйбыз әлбәттә символларны. Сүз дә юк. Яхшы булды. Әйдә, ни, без бит гомуми сөйләшергә җыелдык. Син аңла шуны, гафу ит. Башка проектларда ачуланма, зинһар. Мин карыйк башка проектларны, мин каршы түгел. Юк, без карамыйбыз аерым-аерым бер нәрсәне дә. Без гомумән менә ниндирәк булырга тиеш. Һәр бит яңа конкурс игълан иттеләр, Мәдәният министрлыгы. Без ул карарны үзгәртә алмыйбыз. Шуңа күрә менә Ул конкурста бу менә синең әсәргә ниндидер өстәмәләр кертү турында әйтергә мөмкин, нәрсәдер, кайсысыдыр килешмәскә мөмкин. Ул менә ансы ярый. Ә болай теге бер генә әсәрне син инде аңлатып, теге ничә метр фәлән, ансаның артыграк минемчә. Әйдәгез тагын дәвам итсен дип дә. Идеяны менә мин идеяны шуның буенча икенчене эшләп бирәчәкләр, менә карап торасыз. Карарбыз. Факил әфәнде, монда бит хикмәт, әгәр дә без сөйләшә башласак, бик озакка китәчәк. Монда бер сәгать кенә бирелгән безгә нигә? Шушы зал. Рәхмәт аңлаганың өчен. Юкса мин беләм сине Facebook буенча. Украина буенча да Алла бирсен. Рафис абыйның әйтәсе килгән иде бугай. Юкмы? Монда бу чәчәк үзе генә торып калган шикелле, әйме? Менә болар паркка килгәндә дә ял итәргә тукталып менә караганнар да, бала ана менә безнең Лядов бакчасында нәкъ шушы бер хатын арып талып эштән нидә юл буенда утырып тора. Мин моны күрдем дә шул күз алдыма килде. Ә тегесе монда нәрсә язганнар икән дип баласы белән атасы укып кына торалар. Ә монда бернинди дә туган телнең ние сизелми. Туган тел бу тюльпан яра булсын, ләкин 4 метр киңлектә генә түгел. Әнә ул Мостай Кәримгә теге роторныйда куелган һәйкәлне карагыз әле. Шул кадәрле Мостай Кәрим име? Безнең Казанда андый һәйкәл юк, Казан шагыйрьләренә. Шул куйган иде. Әле син аны Уфадагысын күрсә. Уфадагының бер өлеше генә. Юк кына теге Мәҗит Гафурига, Мәҗит Гафурины без әгәр дә үзебезнең шагыйрьләр дәрәҗәсе белән исәпләсәк, шагыйрьләр санамаска мөмкинлегебез бар име? Ә аңа нинди грандиозный һәйкәл куйганнар, масштабный шулкадәр, шаккаткыч. Ә без бу тюльпан чәчәгенә куйганнар да, тюльпан чәчәгенә ял итәргә килгән апалар утырып торалар, карап торалар. И все. Бер ни менә Ркаил сөйләгән ниләр, безнең мондагы теге ташларыбыз, безнең язуыбыз, безнең тарихыбыз, менә шул ук ниләр берсе бер монда күренергә тиешләр, алар янында булырга тиеш. Бу ансамбль булырга тиеш. Мондый бер тюльпан чәчәге һәйкәле генә түгел. Моны яңадан эшләргә кирәк, шушыны киңәйтергә. Бу бәлки барадыр тюльпан чәчәге. Үзегез ничек күрәсез? Үзем мин художник түгел, миңа ярты сәгать элек кенә әйттеләр. Бер көнне менә рәссам бүлмәсендә тикшерергә кергәннәр иде, мин шунда ук әйттем, мондый нидә утыртып куярга. Бауман урамында уже Тукайның ниләре бар. Бу нәкъ шул нигә бер бәләкәй генә нәрсәгә әйләнәчәк. Моңа урын биргәннәр, шундый масштаблы урын бу һәйкәлне куярга. Һәм ул менә анда бар бит безнең ни ни хөррият. Әйе, хөррият дие. Шуны шикелле булырга тиеш ул. Мин шундый милләт. Менә Миңнулла абыйның бик күптәннән сөйлисе килгән. Хөрмәтле дуслар, бу бик серьезный. Менә мин ачуым килә. Вакыт, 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 бер сәгать нәрсә бирелгән. Шундый серьезный әйбергә бетереп сөйләмәк, сөйләмәк дип утыру ничек була инде бу? Мин шуңа күрә әйтәм, кем дип, җаныкаем, син әйбәт кеше. Ну, элек сөйләшең, син балалар чак. Миңнулла абый, фикереңне әйт, син вакытны аласың бит. Бетте, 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 бетте. Синең вакытлыгына мин вакыт юк. Беләсезме нәрсә? Мин моны карагач та күрдем. Шундый әлән зурдан түгел. Шул кадәр менә зур итеп ясаганнан соң, әйме, күрәсез, Тукайның йөзе. Аңладыгызмы? Ә янында төрле милләтләрнең, мәсәл, сез дускаем син әйткәнчә, нәкъ күрсәтелгәнчә, чәчәге дә шулай шулай. Аннан сез күрсәттегез бүтәннәрне дә, бүтәннәр дә алар да лаеклы. Тукайның нинди генә булса да, менә ясаган бөтен художникларның бөтен һәйкәлләрен ясаганнар, бакча җитәрлек Татарстанда, әллә кемнәр ясаганчы. Оны да. Ә монысын караган вакытта, чынлап әйтәм, дуслар, бында тел турында сүз бара. Тукай, Габдулла Тукай бөтен дөньяның уртак баласы, үзе үзенең туган теле белән. Һәм менә монда русча, татарча, гарәпчә белән язганнан соң, минем хыялым моны бәйбәтләп куярга матур иттереп. Әллә нәрсә тарихлар, тарихлар башка нәрсә дә булыр. Әмма ләкин бу булса, мин әйтәм, шушындый һәйкәлне бөтен республикада, башка республикада куярга да, анда татарча, русча, инглизчә һәм шул милләтнең дә телен язып куярга кирәк. Менә шушындый әйбер кирәк дип куй. Менә бу бит бөтен дөнья халкына татар телен саклау турында бара. Бүген инде суверенитет дигән сүзне дә ташлады гына депутатлар. Бетте. Безнең флагыбызны элеп алачаклар хәзер. Шушыннан без сөйләшә-сөйләшә 10 ел сөйләштек, бер кеше дә килешә алмый. Ул үзенчә әйтә. Әллә нәрсә гениаль. Моны менә күрәсезме? Әгәр болай сөйләшсәк без 10 ел гына түгел, бер нәрсә булмаячак, бер тавышланып кына утырачакбыз. Әгәр шуны, менә шуны карагыз. Зинһар өчен депутат карагыз. Монысы отлично бу. Күрәсезме? Тукайның болай ясамаган, ә күрәсезме, ягымлы үзе тора. Туган тел. И бөтен телләрдә аның теге якта бөтен язылган. Моннан да матурны таба алмыйсыз. Әллә эшләсәгез бозып бетерәчәксез. Булсын. Икенче икенчеләрен дә кирәк. Аның менә 12 хезмәт арасында иң уңышлысы шушы иде, сүз дә юк. Беләсең, бу милләтне яклый торган, саклый торган. Гөлзада әйтте бит инде. Шушында теге и туган тел мискин түгел. Габдул кем менә кем Илһам абый әйткәнчә, аны үзәк көтгәч, и туган мискин түгел ул. И туган тел, и матур тел. Шуның тавышын бирсәгез, әйме, бөтен милләтләр үзләренеке укып калачаклар. Бу иң әйбәт дип. Әлбәттә, җырлап торачак ул. Әйе, әйе. Менә, ям ачуланмагыз, пожалуйста, мин битараф түгел, бүгенге көндә татар халкының ни бик авыр хәлдә. Җәмәгать, гафу имә, тагын бер сүз әйтәсем килә. Менә Тукай анда обязательно булырга тиеш. Тукайның кулында китап булырга тиеш. Чөнки без китаплы халык. Бер милләт тә безнең шикелле китаплы түгел. Безнең китаплы халык икәнебез күренергә тиеш. Гөлзада Җәлил янында китап белән тора бит инде. Аннан Китап белән тора бит. Бөтен җирдә китап белән бит инде. Миңгол абый, әйттегез бит. Мин әйтәм генә бит. Һәм Нәҗибә ханымны әйтәсе килә бугай. Юк, Мөдәррис абый, сез әйтегез. Мөдәррис абый әйтсен. Мөдәррис абый. Хөрмәтле һөнәрмәндләр, сәнгатьпәрвәрләр һәм халкыбызның менә язучылары, рәхмәт менә шундый очрашуга чакырган өчен, әйе бит. Чыннан да мин дулкынланып утырам. Менә рәхмәт вәкилгә, Факилгә. Менә шушы Казанлы, шушы менә алтын, аны мәһабәт итеп, зур иттереп, менә без чәч дип әйтәбез әле, әйме? Зур итеп куеп, аркалар белән зур иттереп, һәм шушы аркада гарәп стилендә борынгы татар сүзләре язып, менә, әйме? Әмма ләкин менә бу хәрефләрне язарга кирәк бер стильдә, теге скульптура рәвешендә, Факил. Алар булырга тиеш барсы бер. Ана рәсеме дә барельеф булырга тиеш. Рәсеме дә барельеф булырга тиеш, әйе бит. Миңа бик ошый менә бу, мәтәм, ничек, нинди бер зур пятно кирәк менә шушы нигә монументка. Менә ул, менә шушы безнең чыннан да менә тулып торган, әйе бит. Һәм бу моны эшләргә кирәк бер генә автор түгел. Монда булырга тиеш архитектор да монда булырга тиеш. Монда дизайнерлар да катнашырга тиеш, скульпторлар. Бу масштабный безнең Казанның иң зур һәйкәле булырга тиеш. Монда менә әйткәнебезчә, дөрес, монда зур бәйрәмнәр безнең, милли бәйрәмнәребез. Монда бу менә халык татарның җыела торган җире булырга тиеш, җәмәгать. Һәм инде әлбәттә аның теге һавада менә рәсемнәр күренеп торсын, шундый безнең милли тарих та күренеп китсен, әйе бит. Ничек әле теге техника, син әйттең, пиротехника мәле ул? Лазерный лучлар белән кереп китсен. Аңлашылды, җәмәгать. Әйттерегез инде. Орта рәттә. Алсаң детальләр инде, бу син детальләр турында сөйлисең. Кем әйтергә? Да, группа эшләргә тиеш, целая группа. Рәхмәт, Вакил, миңа ошады. Менә основной массасы. Менә бу скульптураны куярга кирәк, зур иттереп менә монда. Чыннан да булар әзрәк ваграк композициягә. Минем булды. Мөмкинме әйтергә сүз? Рәхмәт. Сез кәгазьне укымап чыкмагыз, үз фикерегезне генә әйтегез, ярыймы? Кәгазьдән укымагыз, пожалуйста. Үз фикерем. Беренчедән китап мәсьәләсендә. Кем Китап икәнлегезне анда әйтегез, бар. пожалуйста. Иң зур һәйкәлләр дигәндә аны зурайтырга мөмкин. Өченчедән, бөтен тарихыбыз чагылыр дип әйтүләр булды. Ханнарга һәйкәл куя алмыйбыз. Менә ханнарга һәйкәл куйсак, анда бөтен тарихны ни. Бу конкрет туган тел шигыренә, Габдулла Тукай шигыренә һәйкәл. Онытмагыз шуны. Тагы шуны әйтәсем килә, мөхтәрәм милләттәшләр. Беренчедән, бүгенге җыелыштагы милләтебез өчен тырышулы фикер һәм гамәлләребез асыл зат Мөхәммәд Гариф улы Габдулла якты рухына дога булып ирешсен иде. Амин. Икенчедән, милләттәшебез өчен сүнмәс йолдызга әверелгән туган тел җыры шигыре образын гүзәл, сүнмәс гөл символына тиңләштереп, камил дәрәҗәдә ирешкән шушы монументаль композиция авторы, талантлы танылган рәссам, инде анарга рәхмәт кенә әйтәсе кала. Өченчедән, шулай ук милләтебез өчен мөхтәрәм затларның берсе, экс-президент, бүгенге Татарстан рәисе Рөстәм Нургали улына мөрәҗәгать итәсебез килә. Мин җәмәгатьчелек, киң җәмәгатьчелек халык фикерен җиткерәм сезгә, хөрмәтле зыялыларыбыз. Халкыбыз күңелен ямьләндереп, башкалабыз гүзәл бизәге булырдай шушындый скульптор композициясен тормышка ашыру турысынча хөрмәтле Рөстәм Нургалиевич улына кагыла дип ышанабыз. Сез дә безнең белән килешәсездер. Мөхтәрәм кардәшләр, үзебез җыйналып эшләмәсәк, безгә шушындый монументаль башкалар ясап бирмәсләр мөгаен. Бездән тора. Рәхмәт. Рәхмәт. Әйтим әле бер сүз, зинһар өчен. Әйе, Мөмкинме? Фикерегезне әйтегез, Нәҗибә ханым. Җәмәгать, бик зур сөйләшү бара, әлбәттә. Болай итеп бик яхшы эшләгәнсез. Мин үлгәннән соң туган телгә куела торган һәйкәлгә каршы идем. Үтерергә ашыгырга ярамый. Мин хәзер уйладым. Мәдәният министрлыгы игълан иткән бәйгенегә каршы килеп булмый икән, бу бәйгенең нәтиҗәсен үзебезчә файдаланырга кирәктер мөгаен. Бүгенге көндә иң актуаль нәрсә безнең бөтен җир шарына таралган татарның уртак символын булдыру. Без бу һәйкәлне әйдәгез шул уртак символга әйләндереп, кайда татар халкы бар, шунда куйыйк. Бер һәйкәл өчен генә түгел, ә йөзләгән һәйкәл турында сүз алырга мөмкин. Әмма ләкин бу татар теленең символы Себер татарыныкы да, Оренбург татарыныкы да, Америка татарыныкы да һәм бөтен җирдә дә бер уртак һәйкәл булырга тиеш. Менә бу туган тел һәйкәле. Беренчедән безгә мәктәптә дә бер генә сәгать бирелә дәресләр өчен. Ни өчен безгә бу залда бер генә сәгать утырырга тиеш? Әле без бер фикергә дә килмәдек, бер нәрсә дә уйламадык. Менә бу минем фикер турында уйлап карагыз әле. Бүген иң актуаль проблема татарның уртак символын булдыру. Әйдәгез шушы һәйкәлне уртак символга әверелдереп, йөзләгән һәйкәлләр куйыйк. Ләбиб абый. Мин әйберне әйтәм дә, шуның белән тәмамлыйм дигән кебек ике фикер калган икән. Берсе бу урын мәсьәләсе, ул буламы, булмыймы, ләкин мин үз фикеремне әйтәм. Ул хәзерге стадион, Казан буендагы стадионны сүтеп атып, ана шул стадионда зур ансамбль төзеп була. Икенчесе, менә бу безнең бу ансамбльнең квартеты гына әле, әле ансамбле түгел, ә ансамбле шуның янындагы менә без әйткән күзаллаган татар халкының язмышы, аның кырыенда әйләнергә тиеш. Стадионны күз алдына китерегезме түгәрәк итеп? Шуның кырыенда бөтен татар язмышы булган, һәм уртада менә шу туган тел рәвеше дип мин күз алдына китерәм. Бу әйберне һәм тагын бер әйберне онытмагыз, без хәзер заман белән алга бара торган заман. Әгәр дә без ләләне куябыз икән, бу ләлә ачыла да ябыла да торган булырга тиеш. Ул менә технически эшләргә тиеш. Менә бу иртән булды, көндезгә таба ачылды. Менә бу язулар зур итеп гигант масштабны эшләнә икән, ул язулар менә әйткәчтен укылачак бөтенесе дә. Аннан кичкә теге ашкан вакытлары җиткәч, ул ябыла. Көн саен менә шул кабатлана торган. Мондый әйбер Мәккәдә бар. Мәккәдә горизонт бар безнең, шул зонтлар бар, шундый ачыла, ябыла үз вакытында. Мондый әйберне эшләп була. Моны да кулланып булса бик әйбәт булыр иде. Фикерем шул, рәхмәт. Рәхмәт. Гөлфән, әйтәсез сүзегез бар, әйме? Бик зур рәхмәт. Бу безнең дөресен генә әйткәндә җыелуның төп максаты менә бу мәдәният әйтәм бит мин, безнең теге гел калдыра-калдыра киләләр дә, калган эшкә кар ява дигән сыман, ул онытылып та китергә мөмкин. Әйтәм бит, безнең татар теленә кагылышлы һәйкәлләр булса, ул гел шушы бәхәсләр, ландшафт туры килмәүләр һәм ахыр чиктә сузыла һәм онытыла да. Шуңа күрә безнең җыелуыбызның төп максаты, минем әйткәнемчә, менә мәдәният министрлыгын да әз генә теге селкетеп җибәрү һәм җәмәгатьчелекнең фикерен монда инде яздырылып барыла. Һәркемнең, әгәр дә фикер кыйммәтле икән, ул әлбәттә исәпкә алыначак дип уйлыйм. Ләкин җыелышка килгәнче бераз гына теге скульптур композицияләр турында Википедиядән булса да карап килергә кирәк иде. Рәхмәт сезгә. Рәхмәт. Можно мне высказаться тоже? Я художник. Да, скажите. Да. Вы знаете, я хочу сказать, что конкурс, когда проходил, вот первая стадия, да, в основном у нас очень традиционно вот так вот стукаем все, что связано, да, изображается Тукай, вот, и изображается там из там, Шурале, там, из произведений Тукая, да. А здесь автор подошел со стороны того, что язык святое, то, что вот даже выбрав этот цветок тюльпан, у нас даже герб Татарстана используется в орнаменте Акбарс и Фахрутдинов риф. значит, символика вот эта вот декоративная тюльпан. Тюльпан – это чистота, тюльпан – это вера. Тюльпан ассоциируется всегда, это Аллах, даже Бог, Аллах, это, в общем-то, вот ассоциация вот этого цветка. Поэтому Тукай, когда написал вот это стихотворение, он имел в виду, что это святой. Вот тут изображена семья, семья. То есть ведь дается ребенку первые наставления, первые, это с языком и то, что родители вложили в него, не зря тут семья изображена. То есть это идет на протяжении всей жизни. То есть вложено, это как раз рождение человека. Да? И вот то, что автор сделал так, потом монументально, нет, здесь сделана высота такая, достаточно вот посмотреть на место, на это, где как раз национальная библиотека, как раз вот с библиотекой с этой связана, если это будет площадка, да, вот, то высота 7,30, то есть это сделано, это скульптура, но это еще и прикладное. Вот я когда посмотрел в интернете, да, общо так вроде бы там монументально, да, когда я стал рассматривать детали, то есть вот именно в Казань приезжают татары со всего мира, понимаете, вот это как какая-то Мекка, приезжают, смотрят. Здесь можно любоваться, орнамент. Настолько это все ювелирно буквально сделано, что можно вот сам тюльпан, рассматривать орнамент этот, любоваться им. И вот это вот меня тронуло очень, понимаете, вот то, что автор подошел нетрадиционно, вот так, как памятники. Памятники Тукая у нас много в Татарстане, везде. А это уникальная вещь. Вот поэтому я вот с этой стороны, для меня это зацепило меня, понимаете, ребята? Вот поэтому я высказал то, что я хотел. Спасибо большое вам. Рахмат. Спасибо. Шуның белән очрашу безнең тема. Әйтәсе килгән фикерләрегезне кабат әле без монда сөйләшә аласыз. Безнең онлайн өчен билгеләнгән вакытыбыз төгәлләнде. Рәхмәт. Җәмәгать, гафу итегез. Җәмәгать, менә бу сөйләшүнең оештыру дип әйтим инде. Без башлаган идек. Сезгә шундый үтенечебез, Рамис әфәнде, рөхсәт итсәгез,